Кеше менә максаты юк икән тормышта, ул белми ни өчен яши. Ул менә шушы картасыз, GPS навигаторсыз яшәгән кеше кебек. Бу авылга да кирип карый, бу шәһәргә дә барып карый, тегендә дә барып карый. Чөнки аның максаты юк, ул белми кая барасын, ни өчен яшәгәнен. Менә кем шушы картаны дигәндә, шушы юлны, шушы Аллаһы Тәгаләнең Коръәнен, Пәйгамбер саллаллаһу юлын ала икән, ул инде белә, кая барасын, ничек барасын, ничек китеп, дөрес итеп барганда да барып ирешәсен. Шуңа менә ул шушы максатны белеп, аңлап яшәмәй икән, ул инде бик аяныч хәлдә. Тормышта да бит максатсыз кешеләр бар бит. Ул кая барганын, ни өчен барганын белми. Яши ул, тегендә барып карый, монда сугылып калый. Ахырдан инде